Безнең өчен хөрмәтле, яраткан гаилә дусларыбыз Хубатуллиннар, Инсаф, Гүзәл, Алсу һәм Диананы чын күңелдән Яңа ел бәйрәме белән котлап китәбез. Күңел көтә Яңа елның ак мамыктай карларын, аппак шәлле агачларын, зәһәр бураннарын, ак басуны ярып үткән тирән чана юлларын. Истәле зарыкканнар көтеп Яңа елларын. Ул теләкләр, ул бүләкләр Яңа елның көнендә. Рәхәт чаклар, кызык чаклар онытылмый бүген дә. Менә тагын әкрен генә атлап килә Яңа ел. Теләкләрем тормышыма ашсын иде дим быел. Кайгы хәсрәтләр булмасын, булмасын авыртулар. Тыныч яшәсәк иде дим, булмасын югалтулар. Һәр бер җанның күңеленә изгелекләр бүләк ит. Әткәй, әнкәй фатихасын дөрес алсын балалар. Һәр нәрсәдә тәртип булса, тыныч булыр дөньялар. Нур белән кил Яңа ел, аппак көннәрең белән. Без дә сине каршы алыйк, якты өметләр белән. Яңа ел белән сезне дуслар. Бәйрәмегез мүбәрәк, өстәлләрегез түгәрәк булсын. Мул яшәгез, рәхәт яшәгез. Киләсе еллар тыныч, матур булып килсен. Яңа уңышлар белән килсен дусларым.